Исемесіз чаршамбы 8 май яңалыклары белән эфирда Татарстан хәбәрләренең кичке чыгарылышы. Алар белән мин Люцианат Фольны таныштырам. Бүген безнең программада. Bütün республика каһарманнары бер урында. 17 яшы тулмас, аны сугышка алганнар. Сугыш лагерьда да яткан ул. Берлинга хәтле барып җиткән. Бүген Казанда Бөек Ватан сугышында катнашкан ветераннарны хөрмәтләделәр. Тантанадан Рүзәл Шарипов репортажы. Бүген хәрби тарихи техник колоннасы Казан урамнары буйлап ветераннарны котлап йөрде. Шул тормышта үстек. Ул хәзер генә бер нәрсә белмиләр бит, хәзергеләргә әйтсәң дә ышанмыйлар. Ветеран йорты янындагы парад акциясына Илдар Сафиуллин да кушылды. Сезгә тиешеле бик күп назлар. 9 май ватаныбыз тарихында кадерле һәм изге көн. Татарстанның министрлар кабинетында бөек җиңүнең 80 еллыгына әзерлек һәм быелгы бәйрәм чаралары турында сөйләштеләр. Тулырак Рания Абдрахманова. Иртәгә безнең ил җиңү көнен билгеләп үтә. Аның 79-нчы язын каршы алачакбыз. Күркәм традиция буенча Бош каланың Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театрында ел сайын зур тантана уза. Аңа быел да 500-дан артык кеше, ветераннар, тыл хезмәтчәннәре, хәрбиләр, иҗтимагый оешма вәкилләре чакырылган иде. Якынлашып килүче бәйрәм белән аларны республика рәисе Рөстәм Миңнеханов котлады. Солдат һәм офицерларның батырлыгы, тылдагы фидакар хезмәт белән халкыбыз туган илне яклый алды, диде ул. Тантанага ветераннарның юлын бүген махсус хәрби операциядә дәвам итүчеләр, аларның туганнары да килгән иде. Рүзәл Шарипов репортажы. Казанның ирек мәйданы яшьләр Россия һәм Татарстан әлемнәрен тоткан. Һәркемнең күкрәгендә Георгий тасмасы. Алар җиңүчеләрне каршылый. Акрын адымнар белән рәхмәт сүзләр яңгыр астында алга узалар. Сафлары елдан-ел сирәгәя, әмма беркемдә бер нәрсә дә онытылмый. Яшьләр аларны шундый язу белән каршылый. Горурланып карыйбыз шул кешеләргә, яшьләнеп китәбез дә кайбер вакытларда. Безнең ватаныбызны кем саклады? Шул кешеләр өчен бик рәхмәтлебез. Минем бабаларым да, әбиләрем дә катнашкан, бәлки алар инде үлгәннәр. Шуңа күрә башка кешеләрнең әби балаларын монда каршы алырга бик рәхәт, әйбәт. Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театры елдагыча 9 май алдыннан мөхтәрәм кунакларны кабул итә. Бүген монда Бөек Ватан сугышында катнашкан ветераннар, тыл хезмәтчәннәре белән бер рәттән махсус хәрби операциядә хезмәт иткән ир-егетләр, аларның әти-әниләре чакырылган. Гомумән, бөтен республика каһарманнары бер урынга җыелган. Республика җитәкчелеге җыела. Дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев яшьләрнең һәрберсе белән аралашып, кул биреп күрешә. Бер кызның туңуын күреп, изүен эләктерә. Ветераннарны котларга Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов, Дәүләт Совет рәисе Фәрит Мөхәммәтшин килә. Бу вакытта тантана башланырга берничә минут кала. Тылдагыларның аяусыз хезмәте, яудагыларның мәңгелек батырлыгы. Залда бүген 500 ветеран. Рөстәм Миңнеханов һәрберсенең каһарманлыгы алдында баш иеп, аларны 79-нчы җиңү язы белән котлый. 9 май изге бәйрәм. Илебез тарихында иң истәлекле вакыйга. Күп милләтле халык батырлыгына мәңгелек дан һәм шиксез хөрмәт көне. Бөек Ватан сугышында халкыбыз күрсәткән батырлыклар мәңгелек. Җиңүчеләр буына тирән хөрмәтебезне белдерәбез. Әти радио төбендә килеп басты да без бала-чага шаулыйбыз, видимо. Шауламагыз, туктагыз әле дип безне итте инде ул. И шунда сугыш башлаган әйттеләр инде. Роза Гәрәева быел 89 яшын тутырам. Бөек Ватан сугышы башланганда 6 яшь булган. Әтисе фронтка китәм, үсеп җиткәч үзе дә сугыш ветеранына кияүгә чыга. Ачы язмыш кичергән Роза апа хәзер госпитальләрдә солдатларның хәлен белешеп йөргәнен искә төшерә. Бияләйләр, гимнасткалары барсында алып бардык. Палата сайын кирип лешеп йөрдек шуларга. Кайсы аяксыз, кайсы күзсез җылап яталар. Безне капшап карыйлар. Шунда үзебезчә без концерт биргән булдык. Килеп әйтте дә күршем, сугышка кешеләр алып китәләр икән диде. Без урам уртасында шуларны карарга бардык. Шул көннән соң безгә китте. Бөтен эш безгә калды. Бала-чага
Қатын қыз сабан тойлары болады 25-інде. И ол вақытта бітті сабан тойда болмады. 15 яштан 75 сотой сылы чаптым. Радио ишіттік, шынан соғыс біткен бек қуандық. Бүйік ватан соғышына Татарстаннан 700 меңгә якын кеше китәм. Яртысыннан артыгы яу кырында ятып кала, хәбәрсез югалам. Аларны 1 минут тынлык белән искә алдылар. Рөстәм Миңнеханов дәүләт бүләкләре тапшырдым. Беренчеләрдән булып сәхнәгә Кайбыштан Козиннар гаиләсе күтәрелә. Әтиләре 47 яшендә махсус хәрби операция зонасында башкаларның гомерен саклап калам дип һәлак булган. Аңа вафатыннан соң Россия герое исеме бирелгән. Мәртәбәле бүләкне рәис туганнарына тапшырды. Мой папа был человеком, который всегда был за страну, был патриотом. Бүген Бөек Ватан сугышы ветераннары тыл хезмәтчәннәре дә бүләккә лаек. Фидакар хезмәт өчен медале белән Азат Мөхетдинов, Анастасия Полевова, Капиталина Винокурова, Елизавета Ефимова, Ольга Костюхина бүләкләнде. Сугыш елларында республика территориясында 600 төрдәге хәрби кирәк-ярак җитештерелә. 22 завод хезмәт даны предприятиясе исеменә лаек. Бүген рәис бу дәрәҗәле исемне тагын 2 оешма Радио Привор заводы белән Татарстанның агач эшкәртү комбинатына бирде. Эшләдем мин İslam huzarlaştık bu. Barlar tiydik, niyetleri barlar bilir. 12 yaştan. Анда бабайларым да билер нәйтәләр я. 12 яшьтән эшли башлыйлар, 17 яшендә фронтка китәләр, бүген 100 яшь белән баралар. Бүген алар елмаерга мөмкинлек таба. Ветераннарның күңеле әле дә яшьлектә булуын алар бүген сәхнәдә дә күрсәтте. Теләчедән Алексей Писарев яттан шигырь сөйли, ә Казаннан җырлаучы Вера Бакаевага бөтен зал кул чаба. Ветераннар җиңү язын шулай каршылый. Рүзәл Шарипов, Рәмзли Гарипов, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Һәр ветеран игътибар һәм ихтирамны тоеп яшәргә тиеш. Бүген Бөек Ватан сугышында җиңүнең 79 еллыгы уңаеннан Татарстандагы вакыйгаларны уздыру буенча оештыру комитеты утырышы үтте. Ул Рөстәм Миңнеханов җитәкчелегендә бара. Республикада 11034 ветеран яши, шуларның 195-е сугышта катнашучылар. Утырышта аларны даими кайгыртып торырга кушылды. Шулай ук яшь буында ватанпәрвәрлек хисен көчәйтү, җиңүнең 80 еллыгына Казанның җиңү паркын яңарту максаты куелды. Рания Абдрахманова толырак. 9 май ватаныбыз тарихында кадерле һәм изге көн. Ул илебезнең даны һәм горурлыгы. Хөкүмәт йортында узган утырыш ватан өчен башларын салган каһарманнарны 1 минут тынлык белән искә алудан башланды. Бүген дәүләт алдында торган төп бурычлар Бөек Ватан сугышы ветераннары тыл хезмәтчәннәренә ярдәм итү, яшь буынны ватанпәрвәрлек рухында тәрбияләү. Татарстанда хәзер сугышта катнашкан 195 ветеран яши. Бәйрәм алдыннан аларның барысына да шул исәптән безнең республика карамагында булган Лисичанск һәм Рубежное шәһәрләрендә яшәүчеләргә Татарстан рәисе бүләкләре тапшырылган. Сыны Татарстана во все времена мужественно защищали свою родную землю. Сегодня наш нравственный долг не допускать искажения исторической правды о Великой Отечественной. Ветераннар көннән-көн кими бара. Әйсәннәренә сыйфатлы медицина ярдәме күрсәтү мөһим диде премьер-министр урынбасары Лейла Фазлыева. Быел 10 меңгә якын ветеран диспансер тикшерү узган. 200дән артыгы Казан һәм Яршалыдагы ветераннар госпитальләренә дәваланырга җибәрелгән. Алар бушлай дарулар белән тәэмин ителәләр. 1320 ялгыз яшәүче ветеранны социаль хезмәткәрләр өйләренә килеп карый. Для одиноких ветеранов войны, утративших способность к самообслуживанию. Тәүлек әйләнәсе тәрбия кирәк булган, үз-үзләрен карый алмый торган ялгыз сугыш ветераннары өчен стационар социаль хезмәт күрсәтелә. Интернатларда 38 ветеран яши, 36 тыл хезмәтчәннәре, 2 кеше Бөек Ватан сугышында һәлак булучыларның туганнары. 2008 елдан бирле 19 мең ветеран торак шартларын яхшырткан. Моның өчен федераль бюджеттан 20 миллиард сум тотыла. Яршалыдан Бөек Ватан сугышына 14 мең кеше киткән, һәр икенчесенә кире әйләнеп кайту насыйп булмый. 11-е Советлар Союзы герое исеменә
исеменә лайык була. 2800 батырлык медальләре белән бүләкләнә. Бөек Ватан сугышы чорында шәһәр предприятиеләрендә фронтка киткән ир-атларны хатын-кызлар, өлкәннәр һәм яшүсмерләр алыштырган. Бүген автокалада 615 ветеран яши. Иң яшенә 97, иң өлкәненә 103 яшь. Ветераннарның сәламәтлеген саклау, аларга медицина хезмәте күрсәтү безнең төп бурычыбыз. Монда безгә сугыш ветераннары госпитале, шәһәр хастаханәләре ярдәмгә килә. Аларда ветераннарыбыз өчен махсус 46 палата оештырылды. Һәр ветеран безнең аерым контрольдә һәм игътибар үзәгендә тора. Ел дәвамында ветераннарга медицина тикшерү уздырылды. 2023 елда 754 кеше шундый тикшерү узды. Бөек Ватан сугышында СССРның 27 миллион кешесе һәлак булган. Бу һәр 8нче кеше яу кырында ятып калган дигән сүз. Көн сайын 14 мең, сәгать сайын 600, минут сайын 10 кеше үлгән. Берлеше әле хәзердә хәбәрсез югалганнар исемлегендә. Эзләү хәрәкәтендә катнашып, яшьләрдә ватанпәрвәрлек хисе тәрбияләнә диләр. Сугыш чоры документларын өйрәнү дә моның бер юлы. Шуңа белем бирү тармагында үзгәрешләр көтелә. Тарихны саклауның бер юлы дәреслекләр. Татарстанда тиздән туган як тарихы дигән яңа дәреслек барлыкка киләчәк. Ул 5-7 сыйныфлар өчен булыр дип хәбәр иттеләр утырышта. Татарстан Россиядәге әлеге проект тормышка ашырылучы 32 төбәкнең берсе. Республика дәреслеген Фәннәр академиясе, Мәгариф министрлыгы һәм Казан федераль университеты галимнәре әзерли. Яшьләргә иҗтимагый сәяси вазгыятьне аңлату өчен Россия хәрби тарихи берләшмәсе тарафыннан интерактив лекцияләр әзерләнгән. Ватан герое проекты Славадан РТ сайты эшли. Республиканың 1126 мәктәп музеенда тарихи экспонатларны саклыйлар. Бөек җиңүнең 80 еллыгына әлеге музейларны яңарту киңәш ителде. 9 майда алар видео экскурсия марафонында катнашачак. Ватанпәрвәрлек хисен тәрбияләүдә шулай ук Зарница ожаган уеннары, кадет мәктәпләре, җиңү варислары хәрәкәтләре зур өлеш кертә. Переживая эмоции, мозоли от кирзовых сапог после... Бу чараларда катнашып, үзләре походларда чакрымнар буе җәяү кирзаитик киеп йөргән яшьләр балаларыбызның батырлыгына бөтенләй башкача карый башлый. Җиңүнең кыйммәтен аңлый һәм дөрес бәялиләр. Әлбәттә, менә бу патриотик тәрбия бирүдә безнең иҗтимагый ветеран иҗтимагый оешмаларның роле бик зур. Һәм кем безне тәртипкә, кем безне өйрәтә, безне өлкән иптәшләр өйрәтә. 2013 елда башлап, без ветеранга ветеран игътибар исемендәге социаль проектны тормышка ашырабыз. Аның максаты яшьрәк пенсионерларны ялгыз һәм ялгыз яшәүче өлкән яшьтәге ветераннарга беркетеп, аларга көндәлек игътибарны көчәйтү. Киләсе җиңүнең юбилей елына тагын да зуррак әзерлек эшләре бара. Аңа да бурычлар куелды. Мы должны достойно провести этот праздник. Каждый ветеран должен чувствовать заботу. Ну и, конечно же, наша главная задача – уделять повышенное внимание патриотическому воспитанию, развитию волонтерского движения. Ну и, конечно же, завершить все работы по увековечению памяти наших героев. Иртәгәге тантаналарга кагылышлы бурычларга килгәндә иминлек мәсьәләсенә аерым игътибар итәргә кушылды. Рания Абдрахманова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Җиңү көне алдыннан бөтен республика күләмендә ветераннар яши торган йортлар янына хәрби техникалар колоннасы килә. Аларның өйләре яныннан парад үтә, җырлар яңгырый. Бүген Казанда да 4 урында шундый чара оештырып, сугыш һәм тыл ветераннарын хөрмәтләделәр. Башкала урамнарыннан легендар танклар, катюшалар үтте. Сугыш вафатын күргән өлкәннәр дулкынлануларын яшерми. Мондый хөрмәт өчен рәхмәт әйтәләр. Акциядагы хис кичерешләр турында Илдар Сафиуллин. Хәрби техниклар колоннасы бүген иртәдән үк Казанның үзәк урамнары буйлап үтә. Менә легендар полуторка. Әлеге колоннаны ЮХИДИ хезмәткәрләре бернинди тоткарлыксыз озатып бара. Бу хөрмәт билгесе. Колонна составында легендар Катюша Т-34 танкы, шулай ук ГАЗ-69 һәм ГАЗ-20 автомобильләрен күрергә мөмкин. Бөек Ватан сугышы чорын кичкән әлеге тарихи техникалардан ватанпәрвәрлек һәм җиңү рухы бөркелеп тора. Беренче тукталыш Казанның Идел буе районындагы ветераннар йорты. Артистлар, укучылар өлкәннәрне җиңү көне белән котлап, хәрби рухтагы җырлар башкара. Гайша Идиятуллина сугыш чер баласы. Әтисе фронтка киткәндә аңа нибары 1 яшь булган. Бала чактан тормыш авырлыкларын күргән. Шул тормышта үстек.
Ул хәзер генә бер нәрсә белмиләр бит, хәзергеләргә әйтсәң дә ышанмыйлар. Безгә инде хәзер шуларны искә төшерсәк, бик авыр, конечно. Рауза Камалова ветераннар йортында 16 ел яши. Әйтүенчә, киноларда гына күргән хәрби техниканы якыннан карау үзегенә дәни тора. Без буларны күрмәгән бит инде кичкәне вакытта. Сыер җигеп сука-сукалады. Миннәхмәт Кыямовка 92 яшь, тумышы белән Әлки районыннан гомере буе укытучы булып эшләгән. Яшьләрне ватан пәрвәрлек рухында тәрбияләү бик мөһим ди ул. Шунда эшләп исә кырда безгә балак безгә яшәп булмады, балалык булмады безгә. Ветераннарны котларга якын тирәдәге йортларда яшәүчеләр район җитәкчелеге дә килгән. Монда безнең бүгенге концертта инде карап утыралар 14 тружениклар сугышны һәм 5 тол калган хатыннар. Шуңа күрә бик кирәкле бүгенге шартларда менә карап торабыз. Безнең яшь буыннар да бүген килеп концертка кушылып карап торалар. Менә минем бабалар да Берлинга барып җиткәннәр, үзе мәрхүмнәр инде аларга шул искә төшереп бергә ансамбль белән җырлыйбыз, бик горурланабыз инде алар белән. Монысы ирек мәйданы парад ветераннар Галимҗан Мустафин, Кадета Иванова һәм Алексей Комлев янына тукталды. Алексей Николаевич иң өлкәне, аңа 99 яшь. Балтык буе фронтында хезмәт иткән, Белоруссияны фашистлардан азат итүдә катнашкан. Война была самой долгой, жестокой. Сугыш бик озак барды. Фашист Германиясына каршылык күрсәтү өчен безнең бөтен халык күтәрелеп чыкты. Ә бит уйлап карасаң, сугыш барышында дошман Мәскәү янына ук килеп җитә. Без аларны чигенергә мәҗбүр иттек. Ватаныбызны фашист илбасарларыннан саклап калдык. Җиңү паркында ветераннар Николай Аникин белән Федор Гарбус колоннаны аягыра басып каршылый. Горурлык хисләреннән күңелләре тула, күз яшьләрен чак кына тыеп торалар. Сугыш елларында Николай Аникин Мәскәүдәге һөнәри училищедан Казанга эвакуацияләнеп, авиация заводына эшкә урнашкан. Тәүлегенә 12 самолет чыгара идек дип искә ала ул. Это очень великий праздник. Бу безнең өчен зур бәйрәм, горурлыктан күңел тула. Җиңү өчен без тырышып эшләдек. Менә шушындый бәйрәм чаралары аша безнең үткәнебезне, тарихыбызны яшь буынга җиткерү өчен, ветераннарыбыз белән таныштыру өчен бу бик әһәмиятле, тәрбияле бәйрәм. Акция Петров паркында төгәлләнде. Биредә Бөек Ватан сугышы ветераны Петр Черквонны хөрмәтлиләр. Ул 1944 елда хәрби хезмәткә чакырылып, Ленинград фронтында Зенит прожектор бригадасында хезмәт иткән. Шәһәрне һавадан һөҗүм итүдән саклаганнар. Хәрби казанышлары өчен күп медальләр белән бүләкләнгән ул. 97 яшендә булса да, артистлар чыгышын хәрбиләрчә аягыра басып карый. Праздник это действительно мы отмечаем на высоком уровне. Бөек җиңү көнен югары дәрәҗәдә билгеләп үтәбез. Искиткеч тамаша оештырганнар. Безне онытмыйча шулай зурлаганнар өчен зур рәхмәт. Хәрби колонна белән килеп котлап, бәйрәм концерты оештырудан тыш ветераннарга истәлекле бүләкләр дә өләштеләр. Аларны 1000 еллык мәйданда 9 май парадына да чакырып калдылар. Илдар Сафиуллин, Наил Абдуллин, Яңа Гасыр каналы. Казанның хәрби госпиталенә бүген артистлар килде. Бердә махсус хәрби операциядән яраланып кайткан ир-егетләр дәвалана. 144 кешегә медицина ярдәме күрсәтелә. Бүген батырлар, җырчылар Анастасия Макарова, Илгиз Мөхәддинов, шулай ук Татарстанның җыр һәм бию дәүләт ансамбле чыгыш ясады. Егетләр сугышта катнашкан бабаларын ничек искә ала, үз балаларын нинди үрнәктә тәрбиялиләр. Алар белән Инзилә Хөсәенова аралашып кайтты. Казанның хәрби госпиталендә бәйрәм мөхите хөкем сөрә җиңү көне алдыннан СВОда яраланып кайткан ир-егетләргә шундый бүләк ясарга уйлаганнар. Ватанпәрвәрлек рухы белән сугарылган җырлар, көйләр яшәргә көч исти, кәефне күтәрә ди алар. Апас районыннан Илнур Шәгәрәев 2022 елда өлешчә мобилизация буенча махсус хәрби операция зонасына киткән. Узган елның июлендә авиация һөҗүме вакытында аягы яраланып туган ягына кайта. Авылдашым Насыйбуллин Ислам Бөек Ватан сугышын кичкән кеше, Советлар Союзы герое, Дон ордены тулы кавалера, шундый кешеләр үрнәк булды ди. Аларның батырлыклары минем өчен бик үрнәк. Мин бик горурланам алар белән. Алар бит әле ачлыкларга да эләккәннәр, бик каты, кыен ситуацияларга да эләккәннәр. Инде үземнең долгым бул дип саныйм, бурычым дип саныйм. Аларның битенә кызулык китермәскә. Шуның өчен бардым инде мин СВОга. Яшелүзән районыннан Рамил Нигъмәтҗанов СВОга контракт төзеп үз теләге белән узган елның көзендә киткән була. Штурм вакытында снаряд төшеп кулсыз калган. Бабасы Габдрахман хезмәт ветераны, әтисе дә хәрби хезмәттә булган. Улымны да үз мисалымда батыр һәм кыю йөрәкле итеп тәрбиялим ди. Үземә шок тәрбияләмәдем шул. Бар. Ул үсә күрә, белә, армияга тоже барачагын ул, потому что мин бардым бит. Тоже минем была, что минем гордость, что он өчен булсын инде.
Яшелүзән районында туып үскән Айрат Шаһидуллин махсус хәрби операцияның беренче көннәреннән үк анда булган. Хәрби комиссариатка барып, повестка сорап алып үзе китә. Миномет төшеп, 2 урыннан аягы сынган. Хәзер аңа операция ясарга тиешләр. Әби бабай тәрбиясендә булдым. Курку белмәс, көчле, батыр итеп алар үстерде ди. Без үскәндә башкачарак үстерделәр безне, без патриотик рухтан чиктер. Үз бурычымны үтәдем дип уйлыйм инде, ләкин кирәк булса тагын барабыз. Артистлар хәрбиләр алдында чыгыш ясауы зур җаваплылык, бик дулкынланабыз диләр. Мин егетләр белән горурланам. Бөтенесен кочаклыйсым килә, исән сау кайтсыннар. Авыр хәлдә булган егетләр безнең монда бүгенге көндә кайдыр урамга чыгып парадлар күрә алмый, үзенчә кичкенә генә шундый бәйрәм үткәрергә тырышабыз инде. Сез барчагыз да безләргә үрнәк булып торасыз. Аллаһ Раббыбыз һәрберегезгә исәнлек, саулык, сәламәтлек бирсен. Хәзер госпитальдә 144 ир-егет дәвалана. Алар илнең киләчәге өчен үз-үзләрен аямыйча көрәшүчеләр. Инзилә Хөсәйнова, Алмаз Зыйддинов, Яңа гасыр каналы. Бәйрәм алдыннан Түбән Камада җиңү трамвай рейска чыкты. Вагоннары хәрби тематикада бизәлгән. Һәрбер пассажирны яшүсмерләр клубында тәрбияләнүчеләр каршы ала. Алар Георгий тосмасы тарата, викторинада катнашырга тәкъдим итә. Шулай ук сугыш чоры җырлары башкаралар, шигырь укыйлар. Большая честь управлять этим вагоном. Мондай трамвай белән идарә итү зур дәрәҗә, ветераннарга бөек җиңү өчен олы рәхмәтебезне җиткерәбез. Великой Отечественной войны. Мы должны помнить своих предков, которые отдали свои жизни. Без сугышта һәлак булган солдатлар батырлыгын һәр вакыт истә тотарга тиеш. Алар безнең тыныч тормыш өчен үз гомерен кызганмыйча соңгы сулышына кадәр көрәшкән. Немецко-фашистских захватчиков. 9 май бәйрәмнәрендә безнең каналда СВО зонасында төшерелгән 3 документаль фильм эфирга чыгачак. Иртәгә 9:15 минутта һәм кичке 7:00 Зөфәр Дәүләтшинның «Заряженный победой» фильмы күрсәтелә. Унысы кичке 9:00 Ленар Вәлиуловның «Жду тебя» сине көтәм документаль картинасын карарга мөмкин. Татарстан шефлыкка алган Лисичанск һәм Рубежный шәһәрләрендәге вазгыять әле дә катлаулы. ВСУ кораллы көчләре гади халык яшәгән җирләргә атуын дәвам итә. Әмма халык бирешми, яшәү көчен югалтмый. Алар тормышын Алина Сөләйманова үз материалында чагылдыра. Просто будем жить дигән махсус репортажын 11 май көнне кичке 7:00 карагыз. Татарстанда «Минем герой, минем гаиләм» дигән акция бар, анда катнашыр өчен социаль челтәрдәге сәхифәңдә Бөек Ватан сугышында булган туганның белән бәйле гаилә тарихын тасвирларга кирәк. Герой турында язманы «Мой герой, моя семья» хэштегы белән беркетү мөһим. Социаль челтәрдә инде йөзләгән каһарманның тарихы белән танышып була. Онлайн флешмоб иртәгә төгәлләнәчәк. Татарстандагы яңа метеорлар нигә еш ватыла? Май аенда су юлындагы кайсы рейсларны туктатып торырга туры килгән. Бу кыенлыкларның сәбәпләре һәм аны төзәтү юллары хакында «Реальное время» интернет газетасын укый аласыз. 9 май Татарстанда бу атнаның иң салкын көне булачак. Республика Арктикадан килгән һава массалары йогынтысында кала. Җиңү көнендә яңгыр һәм кар явачак. Җилнең тизлеге секундына 20 метрга җитәчәк. Бүген гадәттән тыш хәлләр министрлыгы кисәтү таратты. Төнлә температура -5 градуска кадәр төшә. Кырау булу ихтимал ди синоптиклар. Көндез температура +8-дән артмаячак. Җомга да шундый һава торышы сакланачак. Шимбә һәм якшәмбе яңгырлы була. Бүген Казанда Финика пирамидасы әгъзаларына карата хөкем эше башланды. Шәһәрнең Вахитов районы судында әлеге җинаять эше буенча беренче тыңлаулар уза. Алар ябык режимда үтте. Суд каршында җинаяттә гаепләнүче 10 кеше, шул исәптән видео элемтә аша Мәскәүдә сак астында булган фигурантлары да катнашты. Алар арасында төп оештыручылары Кирилл Доронин, Илгиз Шакиров, Дина Әхмәтҗанова. Пирамида эшчәнлегендә кылган гамәлләреннән чыгып, һәрберсен төрле дәрәҗәдәге мошенниклыкта гаеплиләр. Алар китергән зыян 250 миллион сумнан артык дип исәпләнә. Бүген гаепләнүчеләрнең суд барышына тагын 6 айга сак астында калулары билгеле булды. Киләсе утырыш 15 майда үтәчәк.
Бу якшәмбедә Казанда Рудольф Нуриев исемендәге халыкара балет фестивале башлана. Быел ул 37нче тапкыр уздырыла һәм 3 атна дәвам итәчәк. Программа бик көчле һәм бай. Монда тамашачы яратып карый торган классик спектакльләрне, премьераларында күрергә була. Казанның опера һәм балет театр сәхнәсендә Россия һәм чит илдән йөзләп артист чыгыш ясаячак. Алар арасында Диана Косарева, Ченара Олизаде, Владимир Ярошенко, Мәликә Ильчебаева, Богдан Вербовой, Тимур Аскеров, Алексей Памыткин һәм башкалар бар. Фестиваль уникесе премьера белән ачыла. Тамашачыга грек Зорба дип аталган спектакль тәкъдим итәләр. Корсар, Алтын Урда, Иокинов, Аккыш күле, Дон Кихотны күрергә мөмкин. Билетлар алдан ук сатылып беткән. Программаның үзенчәлеге турында бүген безгә Рәүфәл Мөхәммәтҗанов сөйләде. Театр является подтверждение живого организма. Театр тирә организм кебек. Тамашачыда танылу алган әсәрләрдән тыш яңалары тула тора. Әйтик, Якинов, Алтын Урда безнең авторларның иҗат җимеше. Алар безнең белән соңгы 25 ел дәвамында эшли. Һәм бу спектакльләргә эләгү бик авыр. Халык аларны бик ярата. Попасть на эти спектакли не то что тяжело, они пользуются спросом. Әлегә шундый яңалыклар иде, рекламадан соң Айрат Шамс һава торышы турында мәгълүмат җиткерер. Ә мин сезнең белән сау булышам. Забота о себе начинается с малого. Больше гулять, работать в саду. А забота о финансовом здоровье начинается в офисах Центра Финанс. Воспользуйтесь акцией на деньги с ежедневным платежом 0 рублей для новых клиентов. Узнайте больше о том, как улучшить свое финансовое самочувствие в офисах Центра Финанс. В каждой семье, в каждом уголке нашей большой страны есть нечто святое, хранимое и передаваемое из поколения в поколение. Это память. Все меньше остается тех, кто лично приближал победу в Великой Отечественной. Но безмерную гордость и уважение к ним несет в своем сердце каждый из нас. Акционерное общество «Таиф» поздравляет соотечественников с Днем Победы! Теперь присоединиться к электрическим сетям проще, чем кажется. Зайдите на сайт сетевой компании, авторизуйтесь, подайте заявку на техприсоединение и следите за ее исполнением с мобильного устройства. Сетевая компания с заботой о каждом, с энергией для всех. Аллергия может появиться в любом возрасте и часто начинается бессимптомно. Оцените чувствительность к пыльце, продуктам питания и бытовым аллергенам в лаборатории «Гемотест». Скидка на анализы и бесплатная расшифровка результата по программе «Страна Гемотест». Удобрение серии «Здравень». Идеальный выбор для подкормки растений. «Здравень» – экономично и просто. «Здравень» – это выгодно. Для борьбы с вредителями Алатар быстро действует и долго защищает. Алатар. ЖК «Новый свет» от Акбарсдом. Квартиры с патио и террасами от 18 тысяч рублей в месяц. Акбарсдом, дом там, где мы. Может, сама в аптеку сходишь? А я и так все сама. Приложение Фармет установила. Лекарство забронировала. Тебе только забрать. Установи приложение. Получи промокод в подарок. Какой ты у меня самостоятельный. Эксид. Желаете большего? Достигайте лучшего. Только в мае. Премиальные внедорожники Эксид с преимуществом до 1 миллиона 380 тысяч рублей. Подробности в Эксид-центре РФТ 207 2080. Спешите на праздник скидок до 70% в Центральном доме мебели. ЦДМ. Мебель всем. Габдуллы Тукая, 115. С 4 по 12 мая в клинике варикоза нет. Прием флеболога под контролем УЗИ всего 990 рублей. Звоните 8 843 558 22 15. Исәнмесез? Сезнең белән мин, Айрат Шамс. Бәйрәм көнендә Татарстанда салкын булачак. Хәзер тулырак. Яндекс Погода сервисы мәгълүматлары буенча Кукмара, Балташ һәм Яшелүзәндә болытлы. Урыны белән аяза, урыны белән яңгыр һәм җипшык кар көтелә. Көндез температура +4, төнлә 0 градустан -2 градуска кадәр. Бу Акайбыш һәм Тәтештә болытлы, яңгыр, урыны белән җипшык кар явачак. Көндез температура 4-6 градус җылы, төнлә 0-1 градус салкын.
Шистай, Нурлат һәм Яңа Шишмә районнарында болытлы, яңгыр һәм җепшек кар. Көндез +5-6, төнлә 0 градустан -1 градуска кадәр. Шаллы, Түбән Кама һәм Актанышта болытлы, яңгыр һәм урыны белән җепшек кар явачак. Көндез 5-6 градус җылы, төнлә 0-1 градус салкын. Әлмәт, Баулы һәм Азнакайда температура көндез +4-6 градус, төнлә 0-2 градус. Монда да болытлы һәм шулай ук карлы яңгыр. Республиканың туристик шәһәрләрендә дә салкын булачак. Зиядә температура көндез +5, төнлә 0 градус тирәсе. Болытлы һәм яңгырлы булачак. Болгарда көндез +6 градус, төнлә 0 градус тирәсе. Монда болытлы, яңгыр, җепшек кар. Алабугада алмашынучан болытлы була, явым-төшемсез. Көндез температура +6, төнлә 0 градус. Казанда аязучан болытлы, яңгыр рәвешендә явым-төшем. Температура көндез +5, төнлә 0 градус тирәсе. Атмосфера басымы 750 мм. Көн батыштан көчле җил, секундына 8 метр тирәсе. Дымлылык 50%. Җирнең магнит кыры тутырыксыз. Әлегә шулар. Яхшы кәефләр сезгә. Бөек җиңү көне уңаеннан җылы котлауларыбызны кабул итеп алыгыз. Барыгызны да бәйрәм белән.